Исәмсез хәерле кич. Безнең инде балалар иҗат үзәге районда өстәмә белем бирү учреждениеләре арасында вакытланышыбызда иң мөһим рольне үтәй дисәк тә була. Безнең балалар иҗат үзәгенә 792 бала йөри. Безнең учреждениедә инде монда безнең 5 юнәлештә без түгәрәкләрне алып барабыз. Техник юнәлеш, социаль педагогия юнәлеш, сәнгать юнәлеше, тирә юнне танып белү юнәлеше инде һәм шул юнәлешләр içində безнең түгәрәкләребез эшләп килә. Иң күп түгәрәкләргә йөрүче балалар һәм ата-аналар да шул түгәрәкләргә балаларын бик нык кызыксынып теләп йөрткән түгәрәкләр бар. Нинди түгәрәкләр соң ул? Безнең инде инглиз теле түгәрәге. Монда инде безнең ихтыяҗ бик күп, инде балалар бик күп йөри. Шулай ук безнең сәнгать юнәлешендә бию түгәрәге. Монда инде безнең балалар бик күп йөри. Безнең инде әти-әниләр балаларын теләп йөртәләр. Һәм инде безнең 3нче түгәрәк инде ул безне тирә юнне танып белү түгәрәге. Монда инде балалар дөнья хайваннар дөньясын, үсемлекләр дөньясын танып белергә өйрәнәләр инде. Монда инде безнең 4, 5, 6 яшьлек балалар йөри бу түгәрәккә. Инде безнең бию түгәрәгенә 4 яшьтән алып 11нче класска хәтле безнең егетләр, кызлар йөри. Инглиз теленә инде безнең 4-5 яшьлек, 6 яшьлек безнең балалар йөри. Һәм инде бик нык теләп йөриләр. Елдан ел бу түгәрәкләрнең мөһиме, аларның урыны арта дип әйтсәк тә була инде. Чөнки замана үзгәреп тора. Шулай инде безнең ихтыяҗ зур техник түгәрәкләргә бик күп ата-аналар сорыйлар. Робототехника түгәрәгенең инде күбәйтү инде һәм инде бу өлкәдә дә инде зур безнең эшләр алып барыла. Әлбәттә инде пандемия чоры безгә дә үзгәрешләр кертергә туры килде инде. Чөнки таләпләрне түгәл үтәгәндә генә без инде бу афәттән саклана алабыз. Безнең инде ата-аналар инде моңа хәтле инде рәхәтләнеп килеп, үзебезнең залларда утырып, ял итеп, балаларын түгәрәкләрдән көтеп утыралар җылыда. Хәзер инде пандемия чорында инде без ата-аналарны кертмибез. Алар безгә балаларын тапшыралар, без балаларны каршы алабыз, укытучы каршы ала һәм алып менеп китә. Менә шул үзгәрешләр керде. Ләкин аңа да карамастан безнең түгәрәккә балалар йөри, ата-аналар рәхәтләнеп йөртәләр. Максатлар бар тагын да инде. Түгәрәкләрне замана үзгәреп тора, торгач инде инновацион, IT юнәлештәге түгәрәкләрне инде ачу күздә тотыла. Аларны тагын киләчәктә инде безнең шул түгәрәкләрне ачу инде аларны башлап җибәрү безнең төп максат булып тора инде һәм икенче инде безнең кадрлар белән тәэмин ителеш. Безнең инде яшьләр белән, яшь белгечләр, программистлар, IT өлкәсендә, сферада эшләгән, или белем алган безгә яшьләр, укытучылар дип әйтсәк инде, аларны без көтеп калабыз. Безгә килегез, бездә эш бар, эш урыны бар. Без бик шат, шулай ук без фанат укытучыларны, балаларны яратып, балалар белән рәхәтләнеп, шөгыльләнеп, менә шундый укытучыларны да без көтеп калабыз.
Her vakitte de bizning ишекләр ачык. Bizning түгәрәкләр сәгать дәресләрдән соң 1-дә башлана, кичке 8-гә хәтле bizning түгәрәкләр бара. Шул игътибарыгыз өчен бик зур рәхмәт.